Хәзер парламент хәбәрләре. Алар белән сезне Ләлә Зәйнуллина таныштыра. Парламентарийлар Дәүләт Советының көзге сессиясын башлап җибәрде. Беренче утырышта 30-дан артык мәсьәлә каралды. Депутатлар киләсе елга республикада хезмәт базары үзенчәлекләрен чагылдыра торган төбәк коэффициентын билгеләү турында закон проектын кабул итте. Оешмалар мөлкәтенә салым турында республика законына үзгәрешләр кертелде. Җир кодексы үзгәртелде. Чит ил гражданнарына эшкә хокук бирә торган патентның бәясе киләсе елда 4800 сум була. Киләсе сессияның беренче утырышында парламентарийлар шундый карар кабул итте. Республиканың хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министры Илмир Зарипов билгеләп үткәнчә, хезмәт базары үзенчәлекләрен чагылдыручы төбәк коэффициентын чит ил гражданнарының физиклары кеременә салым буенча теркәлгән аванс түләүләренә 2 һәм 0 күләмендә билгеләү тәкъдим ителә. Определение регионального коэффициента базируется на соотношении 13% налога на доходы физических лиц от прогнозной среднемесячной заработной платы иностранных граждан на 2022 год в размере 36 923 рублей, а также на размере фиксированного авансового платежа по налогу, который устанавливается на уровне федеральном. И сегодня он определен в размере 1200 рублей с учетом предполагаемого коэффициента дефлятора, который также рассчитывается Министерством экономики Российской Федерации. И таким образом размер регионального коэффициента определит стоимость патента в республике, которая предположительно составит с учетом коэффициента 4800 рублей. Вводимый коэффициент обеспечит поступление налогов от доходов иностранных работников, будет способствовать пресечению теневых выплат заработных плат за счет предоставления юридическим и физическим лицам, в том числе индивидуальным предпринимателям, возможности легально привлекать мигрантов с уплатой соответствующего патента. Профильле комитетта билгеләп үтелгәнчә, әлеге документ депутатлар тарафыннан хупланды. Закон проектына тиешле хезмәтләрнең бәяләмәләре бар. Беренче укылышта һәм тулайым алганда оешмалар мөлкәтенә салым турында гамәлдәге республика законына үзгәрешләр кертелде. Бу безнең законнарны федераль законнарга туры китерү зарурлыгына бәйле. Федераль закон нигезендә Россиянең бөтен территориясендә бердәм салым чоры нәтиҗәләре буенча оешмалар мөлкәтенә салым түләү вакыты елның 1 мартыннан да соңга калмыйча билгеләнгән. Но напомню, что у нас 5 апреля назначены сроки, поэтому сроки единые здесь устанавливаются. Кроме того, пролонгируется на 2022 и 2023 год льготная ставка по налогу на имущество организации в размере 1,6% в отношении железнодорожных путей общего пользования. Шулай ук парламентарийлар республиканың җир кодексына үзгәрешләр кертте. Экология, табигатьтән файдалану, агросәнгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты рәисе Азат Хамаев билгеләп үткәнчә, әлеге документны кабул итү республика законнарын федераль законнарга туры китерү зарурлыгына бәйле. Җир кодексының үзгәрешләре кертү турында Татарстан Республикасы законы проекты әлеге үзгәрешләрне Татарстан Республикасы җир кодексына чагылдыру тәкъдим ителә. Шулай ук күрсәтелгән закон проектында Россия Федерациясының җир кодексының 77 статьясында һәм Россия Федерациясының айрым актларына үзгәрешләр кертү турында 2021 елның 2 июлендәге 299 номерлы федераль законга кертелгән үзгәрешләр исәпкә алынды. Шулай ук хәзердән башлап авыл хуҗалыгы бәйләнешендәге җирләргә караган крестьян фермер хуҗалыклары участогында торак йорт төзү, реконструкциялау һәм эксплуатациялау рөхсәт ителә. Элек законда андый норма юк иде. Республика парламенты тикшерүенә киләсе һәм 2023-24 елларда бюджет планы проекты кертелде. Узган атнада Фәрит Мөхәммәтшин Казахстанның Казандагы яңа генерал консулы белән очрашты. Сүз ике республиканың ике яклы хезмәттәшлеге турында барды. Депутатлар үз сайлау округларында актив эшләделәр. Тәтеш районының Келәш авылында яңа мәдәният йортын ачтылар. Сез парламент хәбәрләрен карадыгыз.